Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина. Исәнмесез? Бүген яңалыклар вакытында Урсала микрорайонында яшәүчеләр нәрсәгә борчыла? Атказанган фермер исеменә кем лаек булган? 16нчы мәктәптә нинди уеннар үткәнен карый аласыз. Урсала микрорайонында яшәүчеләр ташудан куркып торалар. Эрегән кар сулары инде бакчаларга, сарайларга һәм базларга үткән. Хәзер җирле халык суның өйгә керүеннән курка. Чынлыкта нәрсә булганны безнең төшү төркеме ачыклады. Урсалада үз йортлары белән торучы кешеләр яз җитүеннән куркалар. Чөнки кояш кыздыра башлау белән кар сулары эреп аларның ишегалларына су агыла. Быел әле хәтле түгел, зур су килүеннән куркабыз. Кичә минем бакчада тулы океан иде. Үзенең хуҗалыгын Тәнзилә Хисматова кытышып күзәтә. Берничә көн элек кенә су ишек алдында тизгә кадәр булган иде дип сөйли ханым. Суны суыртып төккәннәр, хуҗабикә хәлне кабатлауына шикләнә. Ежегодно нас затапливает. Юл аркылы торба салганнан соң бигрәк тә хәлләр мөшкилләнде. Бөтен җирне су басты. 3 көн суны суыртып түктек. Бөтен кыюлар Бәрәңге базда су астында калды. Без су уртасында калдык. Тавыкларны да ашата алмыйбыз бит. Озын балык читекләрендә генә йөреп була. Менә Мөнирә Мөхәммәтшина күршесенең хәлен дә белергә керә алмый. Бакча да, ишек алдында су астында ди ул. Урамга да зур балыкчы итекләр генә киеп чыга алам ди. Су баскан йорт хуҗалары аптырашта. Ярдәм сорап мөрәҗәгать итеп карадык, әмма безгә булышучы юк диялар. Бик күп кешеләрне су басты. Безнең күрше Лена апаның өендә су 15-20 см өскә күтәрелә. Күп яздык. Үзидарә органнарына да яздык. Менә мин яшьләрдәге бер хатын су баскач өен сатып китте. Ярдәм итүче булмагач, иратлар булмагач, нишлисең бит, башка хәл юк. Это не глобальное значение, ни река, ничего. Урыны белән ташу төшкән урыннар бар. Ләкин бу глобаль күренеш түгел. Бу вакытында системаларны чистартма белән аңлатыла. Без бу фактларны билгеләйбез һәм бу эшләр буенча мероприятиеларны оешмаларга әйтәбез. Шәһәрдә эшләүче группалар бар. Алар да эшли. Эзләү коткару отряды башлыгы Фәсхетдин Сыраев әйтүенчә, Әлмәт шәһәре территориясендә ташу булмаячак. Долазия елгасында бүгенге көндә су күтәрелмәде. Паводку остановка. Язгы ташу буенча хәлләр тотрыклы рәвештә тора. Бүгенге көндә Әлмәт муниципаль районы территориясендә кар эрү бара. Көннән-көн кар катламы кими. Атна ахырына 6-7 көннән соң гомумән язгы ташу бетәчәк. Бас, әгәр дә инде нык су басу булса, ул безгә өстәрәк районнардан киләчәк. Зур су безгә Долазия елгасы буенча, Карабаш, Лениногорск, Бөгелмә ягыннан килергә мөмкин. Ләкин мондый хәл була калса, гадәттән тыш хәлләр министрлыгында әзер торалар. Ситуация контроль астында кала. Асламирова Мария Китаева, Рафаэль Сафин, яңалыклар Луч Әлмәт. Судагы йорт. Шундый проблема белән безнең редакциягә Төзүчеләр проспекты 22нче номерлы йортта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Күп еллар дәвамында биредә яшәүчеләрне яз-көз көннәрендә су баскан ишек алды борчый. Хәбәрчеләребез бу мәсьәләне тикшерде. Безнең йортны яз сайын су баса. Әлеге проблема елда кабатлана, чөнки йорт түбәнлектә урнашкан һәм кайс яктан карасаң да су. Титаникны хәтерләтә. Бу ел сайын кабатлана торган проблема, әлбәттә. Биредә яңгыр су агып китә торган канализация да бар, әмма ул бит даими эшләми. Шуңа күрә бездә язгы кар сулары җыела да инде. Безнең йортның 6нчы подъездына кадәр су килеп җитте диярлек. Һәм шул су фундамент астына китә, фундамент юла, җимерелә. Аннары шуның аркасында җәен фатирларда юеш салкын була, су күтәрелгәч икенче катларда зыян күрә. Моны барысы диярлек сизә. Төзүчеләр проспекты 22нче номерлы йортта яшәүчеләр билгеләп үткәнчә, мондый проблема инде күп еллар дәвамында бара. Су басу сәбәпле асфальт катламы, йорт фундаментлары, подъездагы баскычлар җимерелә. Әҗәй көне биргә үрдәкләр һәм акчарлыклар да килә икән. Халык төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итә, әмма проблема һаман да актуаль булып кала бирә. Барлык мөрәҗәгатьләрдә идарәче компаниягә җибәрелә, әмма алар да ни дә булса эшләргә көчсез. Чөнки йорт тирәсендәге яңгыр сулары җыела торган канализация юк. Димәк, су бетон каналлар, лотоклар буенча төшәргә тиеш. Яңгыр канализациясын тулысынча формалаштырырга һәм инде янәдән кайдыр канализациягә агызырга кирәк. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Төзүчеләр проспекты 22нче номерлы йорт безнең ишегалды дип аталган ишегалды территорияләрен төзекләндерү республика программасына кертелгән.
Әмма анда яңгыр канализацияларын төзү турында сүз бармый. Потому что если не будет... Әлбәттә, су агып китә торган каналлар кирәк. Ә безнең шундый яхшы, шәһәр уртасында урнашкан ишек алды. Йортка кызыгып фатир сатып алырга теләүчеләр дә килә. Әлеге Поле чудес районындагы безнең йорт бик уңайлы җирдә урнашкан булгач, һичшиксез, чиста, коры ишек алды йортыбызга кирәк. Төзүчеләр проспекты 22 номерлы йортта яшәүчеләр проблемасы кайчан хәл ителәчәге турында безнең Тышыр төркеменә торак сәясәте һәм торак коммуналь хуҗалыгы департаменты директоры Җәүдәт Сөләйманов сөйләде. Существует. Без бу проблема турында беләбез. Бүгенге көндә бу ишегалларын һәм якын тирә территорияләрне карап тору, төзекләндерү буенча хезмәт күрсәтә торган идарәче компания һәм шәһәр автомобиль юллары идарәсе җир астында урнаштырылган су җибәрү системасын җибетү һәм суны суырту белән шөгыльләнәләр. Водостока, который там установлена под землей. Әлеге ишегалды безнең ишегалды программасына кертелгән. Шуның өчен безнең ишегалды программасы буенча эшләгәндә су агып китү юлларын карарга кирәк булачак. Без инде яки булган системадан файдаланачакбыз һәм аны камилләштерәчәкбез. Яки инде юлның авышлыгын башка якка чыгарачакбыз. Его будем усовершенствовать или уклон дороги будем вводить на другую сторону. Мы там... Алсу Амирова, Фирая Юнусова, Илгиз Шәрәпҗанов, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Чупайда республика күләмендә дә үзенчәлекле булган вакыйга узды. Бүгенге көнгәчә сакланып калган Әхмәт бай утарында аның тормышы аша тарихыбызны чагылдырган вакыйгаларны реконструкцияләделәр. Тулырак чираттагы сюжетта. Чупай уртасында урнашкан ак таштан корылган бу мәһәбәт бина авылның бизәге генә түгел, терек тарихы да. Аны 20нче гасыр башында Хаҗи Әхмәт Әхмәтов, халык теленә Әхмәт бай буларак кирип калган Чупай кешесе салдыра. Ул ширның осталары тарафыннан эшләнгән бина байның өе дә, биредә үк хуҗаның кибетләре дә урнашкан була. Әхмәт бай ашларны ашлы, эшсезләрне эшле, тораксызларны тораклы иткән меценат буларак билгеле. Шуңа да бер төркем авыл яшьләре үз теләкләре белән Әхмәт байның тормышын чагылдырган тарихи вакыйгаларны яңадан тергезергә уйлыйлар. Hayya veles-salah, hayya veles-salah. Идея авыл клубы директоры Дамир Идрисовныкы. Үзе кебек үк туган як тарихына, телебезгә, халкыбызның киләчәгенә битараф булмаган яшьләр белән бергәләп, алар чараны оештырып, республикага танытырга уйлый. Архив документлары буенча Чупай авылына 1680 елда нигез салына. 19 гасыр ахырында ук биредә мәктәп-мәдрәсә, мәчет, 2 су тегермәне, кибетләр булуы билгеле. Сишәмбе саен зур ярминкәләр узу хакында да мәгълүмат саклана. Авыл халкы электән үк иген үстергән, мал-туар асраган, таш чыгарган. Әхмәт бай нәселе соңрак Әлмәт каласы төзегән Чупай ташын чыгара башлаучы буларак та билгеле. Моннан тыш аларның нәселе икмәк саткан. Совет власты урнашу, гражданнар сугышына бәйле вакыйгалар җире аларга да кагылган. Иң башта туган якларын кеше улы гаиләсе белән өлкән Хаҗи Әхмәт бай ташлап китә. Юлда гаиләнең асыл ирләрен Тифлига, аталы улы Благовещенск җирендә ятып кала. Балалары исә Урта Азия якларына килеп төпләнә. Кеше Әхмәт байны исә 1930 елда гаиләсе белән халык дошманы ярлыгы тагып Себергә сөрәләр. Дамир Идрисов сүзләренчә, Красноярск өлкәсендә төпләнеп урман кисә алар. Әхмәт бай үзе 45 яшендә сукраеп вафат була. Байның варислары югалып калмый. Мисал өчен Үзбәк исемле улының улы Илай Әхмәтов Ачинск каласының мэры булуы билгеле. Чупайлылар алар белән аралашып торалар икән. Авылда бүген Әхмәт байның нәсел дәвамчылары шулай ук бар. Насих Вафинның әнисе Әхмәт байның оныгы. Ул бик сөйләргә яратмыйдыр. Аларны бит кулак дип куганнар, шул кулак дигәннән курыккан ул. Шуны белән бик сөйләмәде ул. Каян ничек белдегез сезнең бабай икәнлегенә, сез шушы нәсел кешесе икәнен каян белеп чыкты? Минем Кашапов Рәис абый бар иде, хәзер юк инде ул. Чупай авылын дип китап чыгарган иде. Шул китапта минем фотом да бар, рәсем дә бар иде. Шул китаптан белдем инде. Соңгы васыятым шул сезгә. Аллаһ Тәгаләдән ераклаш. Чараны сәхнәләштерүне Татарстанның халык артисты Рафик Таһиров башкара. Егетләргә Тамырлар фонды директоры Марат Туйкин, Ямаш авылы клубы директоры Дмитрий Столяров та олы ярдәм күрсәтә. Чыгымнарны Идрисовлар гаиләсе үз өстенә ала. Шул чор вакыйгаларын тергезеп, егетләр һәр тамашачының күңеле түрендә булган ярасын кузгата дисәм дә, ялган булмас. Һәрберебезнең нәселендә репрессия курбаннары булган якыннарыбызның исемнәре саклана. Ләкин инде Чупай кешеләренең, авыл халкының, яшьләрнең гомумән бу йортны югалтасылары килмичен инде ул. Аның белән бик күп
Bütün geçtikleri şurtta ötken bitinde alarının koysağına tübekte yaşasalar da şu paylalar olar şu yurtuna eski olalar çünkü yanda zamanında indi kitaphanede bulgan onda indi Sisavet da elik şuşunda bulgan o Sovet'te şu zdaniyada şu binada şu indi onların bir kişiliğinde şunday şu yurtunu kaldırasıları sokmasıları kile onlar indi bilen ömerler gününde min özüm de katnaşam bizim birleşip şunları jeyip turabız şen çoğup turabız ortaga çıkanların şulay oyunda oğartabız küşten kirgençe yılдар şulay uylap turabız mine vaqt bit özünikin ola terezeler batıla töbeleri işile başı hekringine ömür boyu bitmine şuşlaytып ez-ezginani remontlap turib bulmuyanı bitini qilab tüpten tutunura kirib qoraga kirib. Совет чорында әле мәктәп, әле колхоз идарәсе, әле телефон станциясы, әле авыл китапханәсе булган чупайлыларга озак еллар хезмәт иткән Әхмәт бай йортын авылдашлар Татарстан Республикасының мәдәни мирасы итеп күрәсе килә. Бу чарада башлыча шул максаттан оештырыла. Бүген бина кайчандыр авыл хуҗалыгы балансында булып, бөтен җирләре белән инвестор кулына бирелгән. Авыл җитәкчелеге бинаның язмышына битараф булмавы чупайлыларның теләкләре тормышка ашарына өмет белдерә. Халыкка җиткереп торырга тиешле. Чыннан да менә бүген бик матур гына реконструкция эшләделәр. Моның әле беренчесе бит инде әйтәләр тиерле була дип. Мәләкин инде бик яхшы эшләгәннәр. Киләчәктә билгеле зур чара үткәрергә кирәк. Тагын да киңрәк масштаб белән халыкны күбрәк җыеп һәм инде материалны ныграк эшкәртеп тирәнрәк тарихка кирип һәм инде биредә мин уйлыйм инде спонсорлар да кирәк. Чөнки бу әле авыл халкының спонсорлыклары белән генә башкарылып чыга торган эш түгел. Һәм инде киләчәктә Әлмәтнең дә үзенең данын шушының белән күтәрергә була. Чөнки Әлмәт шәһәре Чупай ташы белән күтәрелгән, ә Чупай ташы үз чорында Әхмәт байлар башлаган карьердан башланган. Радифа Ногманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты өчен Чупайдан. Татарстанда фермер хәрәкәтенең 30 еллыгына багышланган чарада республиканың алдынгы фермерларын барладылар. Бөгелмә районының Восточный авылында хезмәт куючы фермер Камил Исмәгыйлев та шул исемлектә. Аңа Россиянең ат казанган фермеры исеме бирелде. Толырак алдагы сюжетта. Язга кирдеңме, кылны 40 якка ярыр чак җитә. Камил Исмәгыйлевның хуҗалыгында бу ачык чагыла. Барысына да өлгөргә кирәк. Алда язгы кыр эшләре көтә, техниканы барлап, ашламаларны карап, орлыкларны тикшерер вакыт. Шуның белән бер рәттән малларны да онытмаска кирәк. Иң беренче башлау ярды 2007 елда сарык фирмасы менә бу фирманы төзедек. 7 елда 450 баш сарык иде безнең танкаромныларын, Куйбышевский, Северо-Кавказский породалар. 2012 елга кадәр без сарык белән заниматься иттек. 2012 елда программа буенча эләгеп, яңгы фирманы 50 баш сыерга дип төзедек. Камил Исмәгыйлев фермасында 95 баш савым сыеры бар. Аларның һәрберсеннән көненә 18 литр сөт савып алалар. Сарыкларның хәзер йоннарның бәясе төште, бөтенләй тиресенең җимила йоннарының тиңгенә калды. Шуңа күрә файдасы булмаганга сөттән һәр көнне керем сөт белән буйгынрак бул. Уйладык та инде шулай сөткә күчтек. Терлек караучылар күрше Исакова авылыннан. Сыер савучылар да шунда яши дип сөйли хуҗалык җитәкчесе. Барлыгы 7 кешегә эш урыны булдырылган. Биредә бузауларга аерым караш. Һәрберсенең колагына теркәү чипы куелган. Фермер мал башын арттыру планын үз алдына куеп эш итә. Һәр туган бузауга колагына гына бер ягына номер куя. Хәзер инде мен сельхозда шундый указание, чтоб бер колагына номер, бер ягына чипы. Алар уже дегенде министрлықта уже біләләр, бузауга нинди перебивка ясалган, нәрсә эшләнгән бит башына уже алар дигәннән белеп тора. Терлекләрне үрчетү, крестьян фермер хуҗалыкларын арттыру планы район алдында торган зур бурыч. Фермерлык белән шөгыльләнүчеләр бу өлкәдә районның тоткасы һәм төп терәге. Шулай инде хәзер менә әле яше бар аны 63 әйтәбез инде. Тырышабыз. Аякта йөргәндә, әле картаярга исәп юк. Эшләргә. Заман белән бергә атлый белү, җитәкчегә хас ныклы фикерләү, алдан күрүчәнлек, яхшы мәгънәсендә үҗәтлек. Булар Камил Исмәгыйлевны шәхес буларак тасвирлый торган сыйфатлар. Шуларны күздә тотып, аңа Россиянең алдынгы фермеры медале һәм исеме бирелде. Айгөл Шәрәфиева, Артем Брехачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе яңалыклары. 16-нчы мәктәптә Ожаган дип аталган хәрби спорт уены узды. Ул укучыларда ватанпәрвәрлек тәрбияләү программасының бер өлеше булып тора. Елдан-ел программа кызыграк, ә сынаулар катлаулырак. Уен барышын чираттагы сюжетта карагыз. Уен укучыларда үз иленә тугрылык һәм ватанны сакларга даими әзерлек тәрбияли. Күп балалар бу уенда катнашып, ил тарихы һәм аның кораллы көчләре турында күз алуларын киңәйтә.
Ожаган уенның төп максаты укучыларга патриотик тәрбия бирү белән бәйле традицияләрне саклап калуга һәм ныгытуга ярдәм итү. Һәр командада 14 кеше, 10 малай һәм 4 кыз. Аларның һәрберсе уеннарга ныклап әзерләнә һәм мондый чаралар бөтен яшьләр өчен кирәк дип саный. Мондый төр ярышларда без беренче тапкыр гына катнашмыйбыз, әмма шәһәр этабына чыгуыбыз беренче тапкыр. Мәктәп этабында җиңү яуладык. Бераз дулкынландыргыч булды, әмма без аны башкарып чыктык. Минемчә, шәһәр ярышлары бердә ким булмас. Бу ярышлар укучыларны физик яктан ныгыта. Шуңа күрә миңа калса һәркемгә бу сынауларны узарга һәм җиңәргә кирәк. Барлык биремнәрнең иң катлаулысы идәннән этелүдер, чөнки кызлар өчен җайсызрак, ә иң җиңеле автомат, чөнки монда тәртипне генә истә калдырырга кирәк. Бераз көч таләп ителә һәм барысында өйрәнеп була. Муниципаль этапка түбәндәге сынаулар керә. Сафка әзерлек, малайлар өчен тартылу, кызлар өчен идәннән этелү, теория, автомат сүтү һәм җыю, шулай ук визит карточкасы. Җиңүчеләр шәхси һәм команда беренчелегендә билгеләнде. Алар зона этабына зәйгә, аннары Казанга барачак. Бу министрлар кабинеты күрсәтмәсе нигезендә ел сайын үткәрелә торган уеннар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсән һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.